Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Күпләрегез белеп бетермидер, 10 декабрь әлегә формаль булмаган, ләкин традицион рәвештә бөтен дөнья футбол көне буларак билгеләнеп үтелә. Шуңа күрә әлеге көн футбол сөючеләр өчен очрашып, туп тибеп алырга бер сәбәп булып тора. Резидентларыбызның футболга ничек каравын һәм гомумән нинди спорт түрен үз итүен белергә теләсәгез, якынрак утырышыгыз. Музыкаль каймакның чыгарылышында мин, Айваз Сабиров, сезгә бу хакта җиткерермен. Киттек! Күптән түгел генә чын сөюгә мәдхия җырлаучы Дилия Әхмәтшинаны хит-парадыбыздан озаткан идек. Ул янәдән сезнең каршыгызда. Бу юлы "Сине уйлап" дип аталган композиция белән. Дилия балачакта футболны яратып уйнаган, хәтта гол да керткәләгәне булган. Үсә төшкәч кинәт кенә күңеле йөзү, тимер аякта фигуралы шуу, шахматка тартыла башлаган. Үзеннән оста шуучы кыз чыгар иде дип уйлый ул. Аның салаванча үкчәле аяк киеме белән ярыйсы гына ара үткән хатын-кыз өчен тимер аякта шуу берни дә тормый. Бәлки әлеге спорт төре буенча киләсе Олимпия уеннарына эстрадабызның гүзәл затларын җибәрербез. Yattım, eske alıp yürgen şaklarını, tek nigedir hazır seni tügel, kaşan başka yarlarını. Seni oylap yandım, uçlarda min, seni oylap yattım günlerim.
хит парадыбызның 14-нче баскычында безне яхшы гына футбол командасының 5 уенчысы каршы ала. Туганнарым клубы белән апалы-сеңелле Ганиуллиналарның дөрес спортка карашы төрле. Кимдер тенниска гашыйк, кайсыдыр йөгерү белән яки баскетбол белән мавыга. Шуңа да карамастан футбол төшенчәсе аларны бер команда итеп туплый да куя. Нәрсә? Алардан менә дигән футболчы чыгар иде. Чөнки Рәсәй җыелма командасы уенчылар кебек 1 уен тәртибен беләләр, 2 ярыйсы гына Крым алырга шулай ук теләкләр юк түгел, 3 уйный белмиләр. Бәлки аларны Рәсәй җыелма командасына алыргадыр, ә? Хәлләремнең төрле хәлен алдан аңлаучыларым, сез минем туганнарым. Сызлауларым яраларын тоеп назлаучыларым, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Эшләремнең киңәшләре, серләремнең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Бәйрәмнәрдә бергә булый, күрешеп, йөрешеп торый, аралар җылы торсын. Тугандык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлары матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Винарис Илигет футболга уңай карый. Хәтта үзе дә уйнарга риза. Капкачы булып. Мин капкада турсам, минем аркылы бер туп та үтә алмас иде ди егетебез. Биатлон карарга шулай ук бик ярата. Аңлашыла, апасы 7 тапкыр биатлон буенча чемпион исеменә лаек булган. Шулай ук әнисе башка туганнарда оста чаңгычлар. Әлеге төр алар өчен гаилә спорты булып тора. Винарис үзен сумочи итеп күрә алыр иде. Үзенең хәтта дөнья чемпионы булачагына да иманы камил. Бездән дә бер
сумо батыры чыгар иде. Винарис шөгыльләнеп карасаң, ни була? Kızaklar gözlerine Karab durasın ikiler Dizlerimde soğulaşımını Kabatıyasın ikiler Ni ulu kadar ikili bir dersi Gidip gitsen ni bulan Kaynar kışağım havalı Kabat tutsam ni bulan Gidip gitsen ne bulan Kaynar kuşağım bağlı Baba tutsam ne bulan Şunamsın belki yemedim Biraz sürelerine Siyayken basadi Gönlüm yuvarlardı Şulay bir Nigul karar Gidip gitsen iyi bulan Kaynar kuşağım bağlı Baba tutsam iyi bulan Nigul karar Gidip gitsen iyi bulan Kaynar kuşağım ağal Hava tutsam iyi bulan Şirattагы башкаручыбыз өчен футбол кырындагы бер көтү Иратның туб артыннан чабып йөрүе мәзәк тоела. Чөнки барыбер яхшы нәтиҗәләр китерми ди Гөлдәния Хәйруллина. Мәктәптә укыганда футбол да, хоккей да уйнаган, баскетбол белән дә шөгыльләнгән. Тик соңгысы сюрпризларга бай булган. Мәктәп спорт залында баскетбол уйнаганда иптәш кызы белән бәрелешеп, дустының башы тишелә. Гөлдәния Хәйруллинаның теше сына. Музыка училищесында уйнаган баскетбол исә туп тиеп бармак сынуына сәбәпче була. Бу хәлләрдән соң җырчыбыз тыныч кына йөзү белән шөгыльләнә башлый. Суда бер нәрсә дә сына алмый бит. Узган гомер жәл булмый килүе белән ул 12нче урында. Күпме yollar inde berge utirgen Yazının suyu şevşekleri Şimeşlerge eğlengen Gönler suda yoğa ağam Biraz kala tutamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Gönler suda yoğa ağam Biraz kala tutamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Tırmışta türlüsü bola Parasını kürdük Tek bir vakit ikimizde Yatlar gasır bilmedik Gönül suda yoğa ağam Biraz kala tutamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Gönül suda yoğa ağam Biraz kala tutamay Yaratkan yar bilen birge Uzgan ömür jel bolmay Кавышык дип үзгәләнүче Рөстәм Галиевның кишер яратканы күренеп тора. Дөрес, безнең тема ризык турында түгел. Тик Рөстәмнең бу исемен күреп, никтер ирексездән шулай уйлап куясың. Футболга уңай карый. Еш кына дусты Мурат Гайсин белән очрашып, туп типкәлиләр. Студент чакта баскетбол белән җенләнгән. Хәтта яхшы күрсәткечләргә дә ирешкән булган. Шуңа күрә үзен әлеге кухняда ят ризык итеп туймас иде Рөстәм. Команда җыеп, бер шөгыльләнеп алырга да уе бар. Ул үзенә состав җыя торсын, без исә аның клибын карыйк. 11нче урын.
Сағындым, сағындым, сағындым. Сен қайда, сен қайда, сен қайда. Bir күні ұшырашып, бір күні табышып, мәңгіге қауышық біз әйда. Жел бураннар, қар яңғырлар, кешкерде бола алмас, ұшырашуға барпас. Жел бураннар, қар яңғырлар, кешкерде бола алмас, ұшырашуға барпас. Қауышық, қауышық, қауышық. Сен қайда, сен қайда, сен қайда. Hiç sönmez, sürülmez, hiç sönmez saf hisler. Ak hisler qabızıq biz yanğa. Jil buranlar, qar yağmurlar, kешкерде bulanmaz, ұшырашуға барпас. Jil buranlar, qar yağmurlar, kешкерде bulanmaz, ұшырашуға барпас. Табышық, ұшырашық, қауышық. Түн кеште, ақ түнде, алы таңда. Түзінде бәхетім, түзінде ашықыма. Отларға сенімейлі хис алма. 10-нчы урын хуҗасы Рафаэль Латыпов футболга караганда хоккейга өстенлек бирә. Әмма күңел биреп шөгыльләнүе шаңгыда шул. Әлеге спорт төре белән күп еллар шөгыльләнгән. Шуңа күрә дә ул спортка китә калса, бер сүзсез шаңгычы була алыр иде. Бәлки алга таба чынлап та шаңгычлар рәтендә күрә алырбыз. Вакыт күрсәтер. Әлегә гомер үтсә дә дип исемләнгән клибына күз салыйк. Bir yılmayıp qaradın, qaradın niге? Partayıp min ғашықмын, ғашық өзіңе. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzüңнү suyem, partlık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzüңнү suyem, partlık jitse de. Çeşlerime ak düşer, yıl ötken sayın. Birge canım yaşıkça, ömrünün melin. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzüңнү suyem, artık jitse de. Ömür ütse de, şallar tırse de, üzüңнү suyem, partlık jitse de. Кышкы салкын көннәрне кайнар хитлар жылыта. Фәрит Низамиев, Динари Сильегет, Ришат Фазли Ахмадов, Ирка, Дина һәм Рафаэль Латыповлар, Илназ Бах, Хамдулла Тимиргалиева, Вадим Захаров, Эльмира Сулейманова, Зөфәр Хайретдинов, Илсия Бадретдинова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 22-23 декабрь Филармония, Кышкы солянка. 297-43-77. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына кіруші Дивон Кредит акционерлық банка. 17 декабрь 17 сәгатьтә 17 татар җыры Пирамида. Яңа ел солянкасына дәшәбез. Яраткан җырчыларыгыз белән бергә рәхәтләнеп бәйрәм итегез. Руслан Пираметдинов, Рифат Зарипов, Ирка, Ринат Рахматуллин, Фирдус Темаев, Хания Фархи, Ландыш, Разик Юльяшин һәм тагын бик күп популяр җырчылар. Сезне зур бәйрәм истәлек итә. Яңа ел солянкасы.
Сөмбел Билалова футбол белән әллә ни кызыксынмый. Дөнья чемпионаты булганда гына кызыксынып берничә матчны караганы бар. Үзе уйнамаса да, уен яхшы рухта барса, ул ахырга кадәр карап утырырга риза. Теннис, фигуралы шуу, снукер уеннарын еш карый. Ни өчен дип сорауга ул кабель телевидениесында күбесе спорт каналлары. Шуңа күрә карарга туры килә дип җавап бирде. Бадминтонга шулай мәхәббәте көчле. Тырышып шөгыльләнсә, үзеннән спортчы чыгачагына шикләнми. Уңышлар сиңа, Сөмбел. Тиясini de sağınadım deyip Allah'sın kışıp kına Emmini şoşı şotlağımdan yerimin ışıp kına Para elli, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı ayın Məhəbbətə yuqara Para elli, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı ayın Məhəbbətə yuqara Yanlarımda bulmağanda Sin hər vaxt uyumda Sin vitaminim yüreğimdə Suyu digən jırımda Para elli, para mina Yaratıp qına para Sizəsin mi canlı ayın Məhəbbətə yuqara Para elli, para mina Yaratıp qına para Sizəsin mi canlı ayın Məhəbbətə yuqara Син ул мине тормышымда бик бәхетле итүче Минем белән зур юллардан бергә парлап үтүче Кара әле, кара миңа яратып кына кара Сизәсенме җанны кайым мәхәббәттә юqara Сәламәт тәндә сәламәт акыл принцибын алга куючы җырчыбыз спортның барлык төрләрен дә ярата. Сүз Әнвәр Нургалиев турында. Үзе спорт белән шөгыльләнәме, юкмы, анысы караңгы. Ләкин шахматка мәхәббәте зур. Үзен шахмат чемпионы итеп күз аллый. Ни өчен шахмат соравына ул, чөнки уйныйсы килә, уйный белмим дип җавап кайтарды. Әлеге оригиналь җавап иясенең соң дисең микән клибын карый башлаганчы ук минем очучы буласы килү теләге уянды. Чөнки очасы килә, оча белмим. Үтсәдә йыллар тезелеп сафка Йөрәк һаманда сине ярата Атларда йөрми хәбәрең килми Ике арада тирән кар ята Ике арада тирән кар ята Йөрәк һаманда сине ярата Ике арада тирән кар ята Йөрәк һаманда сине ярата Белмим кем белән гомер итәсең Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел Миндә гөл сине сагынам шулай Икенче ярым сиңа тиң түгел Икенче ярым сиңа тиң түгел Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел Икенче ярым сиңа тиң түгел Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел Алсу Азат Фазлыевларның футболга карашы нейтраль. Телевизордагы футболга караганда алар өйдәге футболны күпкә хуп күрә. Әйе, уллары аяз әлеге спорт төре белән шөгыльләнә башлаганнан бирле өйдә көне-төне туп тибә икән. Әти-әнисе моңа бик шат, чын спортчы үсә, медальләрне ташып кына тора. Әле күптән түгел бию белән дә шөгыльләнә башлаган. Әлеге төргә Алсу мәхәббәт белән карый. Чөнки үзен нәкъ менә биюче итеп күз алдына китергән булган ул. Алар башкаруындагы гөрләп кирәк яшәргә клибы хит парадыбызның 7нче урынында.
Очкан тургайларны сагынып нигә еларга янда сандугачлар сайрый күңелне юатырга уф та дими эх та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер-бирелә кадер кирәк белергә уф та дими эх та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер-бирелә гөрләп кирәк яшәргә Туганнар сау сәләмәт шул зур байлык дөньяда ник биеме юлдырыйк бит көчләр барда җаннарда уф та дими эх та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер-бирелә кадер кирәк белергә уф та дими эх та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер-бирелә гөрләп кирәк яшәргә Алдыбызда 4 гүзәл кыз. Альбина футбол карау белән иң җинләнгәне. Гомумән спортка гашыйк дисәк тә ялгыш булмас. Бер туган энесе профессиональ рәвештә мини-футбол белән шөгыльләнә. Альбина үзе тимер аякташ шуы белән мауга. Быел 10 чакрымга йөгерү марафонында да катнашкан. Ямән төркеменең башка кызларында чаңгыга мәхәббәт уянган. Гөлназ белән Альбина инструктор ярдәменнән баш тартып таудан үзләре генә шуып төшеп киткәннәр. Бәхеткә барысы да яхшы тәмамланган. Вероника гына шуны башта кичкенә таулардан һәм инструктор белән башлаган. Әфәрин кызлар. Алга таба бәлки трамплинны да җиңәрсез. Сандугач сайрап су эчә кызыл гөл арасыннан Сандугач сайрап су эчә кызыл гөл арасыннан Эх, жан, дускайым мин сандугач сине коем Сайрар идем яннарыңда сине сагынган саен Эх, жан, дускайым мин сандугач син коем Сайрар идем яннарыңда сине сагынган саен Сайрар идем яннарыңда сине сагынган саен Сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Һәм беренче бишлек тасмасын Алмаз Хәсәнов кисеп җибәрә. Акча эшләргә кирәк булмаса, ул көне буе уйнап йөрергә риза. Тик менә профессиональ спорт турында никтер уйлап карамаган. Футбол буенча Рәсәй чемпионатын күзәтеп бара. Аларның чемпион булачагына да ышану көчен сабый чагында Кыш бабайга ышану көченә тигез дип саный алмас. Шулай хоккейны үз итә. Биразына көч куйган булса, хоккейчы да була алган булыр иде. Әмма җырга булган мәхәббәт үзенекен итте дип сөйләде 5нче баскыч иясе. Бик еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең,
Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, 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 ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, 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 ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган. Белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим инде, белмим нишләрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим инде, белмим нишләрсең. Каршыбызда җырлы гаилә. Озак йөгерергә кирәк булганлыктан футбол Ризатның иң яратмаган спорт төре. Иң яхшысы волейбол дип саный ул. Профессионал булмаса да ярыйсы гына уйный белә. Кычкырып, көч биреп торырга хирис булганлыктан үзеннән менә дигән җан атар чыгар дип уйлый. Менә Зинирә кичкенәдән үк футбол уйнауга гашыйк. Тик аны еш кына капкага бастыра торган булганнар. Үзеннән теләсә кайсы спорт тренеры чыгачагына шикләнми Зинирә. Биатлонны шулай ук хөрмәт итә. Бигрәк тә мылтыктан атуны. Исеңдәме икән, исеңдәме майның ул кичәләре. Таныштык без синең белән, истәме. Юл буенда үскән ак сиреннәр, эх аның изләре. Бүләк иттең чәчәкләрен, истәме. Эх янымда сине бар янымда, сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Эх янымда сине бар янымда, сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Күрәсеңме ирекәме сиреннәрне, чәчәктә быелда. Зата бара безне гомер буена. Кулыбызда кабат чәчәкләре, атлыйбыз бергәләп. Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк. Эх янымда сине бар янымда, сөю белән тулы күңелләр. Булган икән булганы бәхеткә, без яраткан аппак сиреннәр. Эшлекне ачып җибәрүче җырчы күп кенә спорт төрләрен үз итә. Аэробика, гимнастика белән шөгыльләнгәннән соң ул кинәт кенә боксны үз итә башлаган. Әлегә шөгыльләнүен шөгыльләнми, ләкин ачуын чыгарып, кыек сүз ычкындырган кешенең ипи шүрлегенә менеп төшәчәге көн кебек ачык. Кызлар, сүз егетләргә кагыла дип җиңел сулап куймагыз. Иң яхшысы авызыгызны чамалап ачыгыз. Ә без сүзне аның үзенә бирик. Диана Таҗетдинова, сине көтәм. Сезнең экраннарда. Гөлләр булып үсәр идем, җилләр булып исәр идем. Хәлләремә керер булсаң, диңгезләр кичәр идем. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюдын сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюдын сүндермичә гомергә саклыйк.
Фәнис, Фердинанд Вишайте бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунсы хәзер модна. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, юригеңә дип булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле, сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Көмеш медаль иясе Мурат Гайсинның инде беләсез футболга мөнәсәбәте уңай. Яшь башкаручы Рөстәм Галиев белән еш кына уйнарга йөриләр. Теннис, тэквондо тагын бик күп төрле куркыныч сүзләр белә ул. Белә генә түгел шөгыльләнә. Кафе рестораннарга йөреп ризыклар белән селфи ясаганчы, спорт белән шөгыльләнү күпкә яхшырак дигән фикергә килгән ул. Иң яраткан спорт төре теннис. Бигрәк тә кызларга каршы уйнау. Чөнки уен вакытында алардан үзенчәлекле тавышлар чыга дип аңлатты икенче баскыч иясе. Юбарларны тыңлама син тыңла жанымны, гайбәт җиленән арала сөйгән ярымны, татлы сүзле ялгышы сузма кулыңны, югалта күрмәс сөюле юлларына. Көлмә, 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 көлмә минем хисләремнән, минем хаталарны кичеп килсә әгәр көчләреңнән, килми, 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 килми киенә бирисең булган ашу зармыннарын шаян җилләргә сибелсен. Эшли күрмә бер хиш киресе, тыңла, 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 тыңла йөрәгемнең тибеше. Көлмә, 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 көлмә минем хисләремнән, минем хаталарны кичеп килсә әгәр көчләреңнән, килми, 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 килми киенә бирисең булган ашу зармыннарын шаян җилләргә сибелсен. Аңла минем хисләрне, эшли күрмә бер хиш киресе, тыңла, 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 тыңла йөрәгемнең тибеше. Абсолют батырын да мәйданга чыгарыр вакыт килеп җитте җәмәгать. Футболчы, хоккейчы, көрәшче, спорт устасы, үзен әлеге рольләрдә күзаллаучы Рөстәм Закиров үз гомерендә нинди генә спорт төрләре белән шөгыльләнмәгән. Әле дә сәламәт яшәү рәвешен беренче урынга куя. Футболны күптән түгел карамый башлаган. Җыелма команданың китергән уңышлары шундый этәргеч биргән аңа. Үпкәләгән Рөстәм әфәнде. Ә без аны үпкәләтмәсе өчен алкышлап каршы алыйк. Җанымда яз булып кал әле. Birinci урын. Yarsın biledi canımlı, uyar su davuldan kışlara. Nişe yıl yaşap da süyünü, bilmegen iken bit bu yürek. Utka sal suda sal sinimini, üzümde bürdürlep yanale. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulup kalale. Utka sal suda sal sinimini, üzümde bürdürlep yanale. Üzüme bulmazsan bulmazsın, canımda yaz bulup kalale. Eylensin süyüden, silmini bəxtli idəli. Yanımda qalmasan qalmasın, yandırıb bulsa da gidəli. Utka sal suğa sal silmini, üzümdə bürdürləb yanəli. Üzümə
yazda yaz bulup kaladı. Buldu iптәшләр, җырчыларны барлады. Баксаң, эстрадабызда күп кенә спортчы яшеренеп әрәм булып йөри икән. Бәлки алар җыелма командаларда грим һәм бүтән исем астында уйнап йөри торганнардыр. Булар миңа каланга. Белгәннәрне сезгә җиткердем. Инде сау булашырга вакыт. Сезнең белән мин Айваз Садыров очрашканчыга кадәр. Пока.